Кайчан, койда, ничек һәм ни өчен? Шоу-биз тапшыруның һәр чыгарылышында без дистәләгән сорауга җавап эзлибез. Бүгенгесе дә искәрмә түгел, шуңа күрә вакытны озакка сузмый башлыйк. Эфирда шоу-биз тапшыруы алдагы минутларда. Мөнир Рахмаев чәчләрен бер урыннан алып икенче урынга күчереп утырта. Вероника Кузнецованың өр-яңа клибын бергә карарбыз. Булат Нигъматуллин Ленар Сәфиевны нәрсә эшләргә мәҗбүр иткән? Раис Фасихов ни өчен Төркия автобусында куян булып йөргән? ТМТV каналының алып баручысы булыр өчен нәрсә эшләргә? Хәмия Фәрхинең әнисенә кемнәр һәм нинди бүләк ясаган? Татар эстрады йолдызлары үтәчәк кызыл келәм кайда булады, аннан кемнәр уза? Эльмира Нәгыймованың өр-яңа клибының эксклюзив кадрлары да шулай ук бар тик сезнең өчен. Мөнир Рахмаевның зур гына проблемасы бар, ул да булса пеләшләнә башлаучы башы. Моңарчы аксессуар ролендә булган эшләпә хәзер бу проблеманы каплый алмый. Шушы көннәрдә генә Real Transhair дип исемләнгән компаниягә мөрәҗәгать иткән Рахмаев, алар белегүчә чәчне бер урыннан икенчесенә күчереп утырту белән шөгыльләнә. Димәк, Мөнир пеләшеннән кутылырга исәпли. Ышанычлы чыганакларның сүзләренә караганда, Мөнир инде әлеге компания белән килешү дә төзегән. Тик менә Рахмаев үзе бу информацияны әлегә берничектә комментарияләми. Куе чәчле Мөнир Рахмаевны күрсәгез, димәк, ул чыннан да операция ясаткан булып чыга. Яшьлек изләре артта кала, мин ашыгам тапынам алга. Туктатып булса бераз гомер агышын, тыңлар идем кабат яшьлек тавышын. Яшьлек изләре артта кала, мин ашыгам тапынам алга. Туктатып булса бераз гомер агышын, тыңлар идем кабат яшьлек тавышын. Булат Нигъматуллин Ленар Сәфиевны ниһаять Instagram шелтәрендә теркәләргә мәҗбүр иткән. Моңарча социаль шелтәрләрдә сирәк кенә күренүче Ленар Сәфиев хәзер Instagramның актив кулланучылары рәтендә. Җырчы башкалар кебек үк гастроль фотоларын, фотосессия моментларын һәм әлбәттә инде Булат Нигъматуллин белән төшкән фотоларын урнаштырган. Көтәм сине көтәм, йокыга талганында. Көтәм сине көтәм, уянып барганында. Көтәм сине көтәм, сулышым алганда. Афакларда томан таралганында. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, сулышым алганда. Афакларда томан таралганында. Раис Фасиховка татар җыры 2014-тә Медиа туризм агентлыгы Төркия шифаханәсенә 2 кешелек юллама бүләк иткән иде. Саат Фатхазинов ул чагында кризис хәзер Раис Фасихов сәхнә артында путевкасын сата дип тә белдергән иде. Тик бу шаярыгына булып чыкты. Раис юлламасын бер кемгә дә сатмаган, тормыш иптәше Люция белән бергә ял итеп кайткан. Шул ялда Раис Төркия автобусында куян булып йөрергә мәҗбүр булган. Чөнки монда транспорт өчен карта белән түләргә кирәк. Йөри торгач Раисның шул картасында акчасы беткән дә куйган. Ни төрекчә, ни инглизчә сөйләшә белмәгәч, җырчы акчасы беткәнен татарча аңлатып биргән. Аңлаганнар, җибәргәннәр җырчыбызны. Быел белүебезчә илебезгә 70-нче җиңү язы якынлаша. Шул уңайдан безгә җиңү тагын бүләк иткән әби-бабайлар хәзер игътибар үзәгендә. Алар арасында эстрада йолдызларының әтиәннәре дә бар. Шушы көннәрдә Хәмия Фәрхинең Тәтешле районында яшәп ятучы әнисенә дә кунаклар килеп төшкән. Алар күпне күргән тыл ветеранын якынлашып килүче җиңү көне белән котлап медаль тапшырган. Әтиәннәребезгә Ходай тагын тыныч гомер бирсен иде инде дип белдерә җырчы Хәмия Фәрхи. Jırlarımını jırladı, elimde yürken, söz üzülüp bütken, yürek jırlarımını jırladı. Yürü buzu gözünü, güleş yüzü gözünü, alkışlardan sözünü duymadım. Yürü buzu gözünü, güleş yüzü gözünü, alkışlardan sözünü duymadım. 23 апрельдә Кызыл Келәмнән татар эстрадасының бөтен йолдызлары да үтәчәк. Бу сезон ябылу уңаеннан узачак зур концертның төп үзенчәлеге.
Siz de bu voqeaning shohidlari bo'lib, yaratgan jirshig'izni qo'l suzumunda ko'rib, eng baxtlilar selfida yasay olashar. Шуңа күрә 25 апрельдә Unix концертлар залында узучы зур концертка билетлар алырга ашыгыз. Билетларны гадәттәгечә Unix кассасыннан, кассир, концерт, билетти сайтларыннан алып булачак. Жыршы юмор ustaсы яки алып баручы булырга хыялланганнар. Сезнең өчен ненә дигән мөмкинлек? Без сезне 26 апрель көне сәгать 10-да Out-Hall төнге клубында көтеп калабыз. Тормышыгызны 180 градуска үзгәртергә теләсәгез, тәвәккәллегез. Масштаблы кастингта үз көчегезне сынап карарга ашыгыз. Кем белә, бәлки бу сезнең йолдызлы сәгатегездер. Вероника Кузнецованың өр-яңа клип төшерү хакында, бу клипта ул романтик рольне башкару турында без сезгә алдагы тапшыруларда инде сөйләп узган идек. Хәзер исә вәгъдәне үтисе генә кала. Әйдәгез, шушы клипны бергәләшеп карыйк әле. Бүтәндә мәндәреңә кабат елларым бүлмәдә юк беркемдә шәм һәм ялгыз ут ул оныткан мәхәббәтнең дөньяда барын хәтер булып җирдә пышылдай көзнең яфраклары Яширегем хискә шумады Хыяллар якта киләчәк Еракта елларdır Син ялгышма Зур мәхәббәт Дөньяда бар ул Борчуларны Үткәннәрне Үткән көндә калдыр Аның белән Күперләрне җиңеп чыга Шушы көннәрдә Эльмира Нагыймова яңа клип төшерә. Әлеге клипның кайбер мизгелләрен хәзер карап алыйк әле.
Didin başqa yarga yüregimni yılatıp Bilmedingmi gitken şokta meni sog'inashag'in Yaratusuz bu turmushda jengil bo'lmay yashag'in Tatar estrada sajyacılarının boğaları məşhur birinci teatr spektaklinin öz variantını təqdim etdi. Әлеге ремейкте qatnaşmışı yaş aktörlərinin kim bolası ekanini siz tanıyalarsınızmı? O cavablarınızı siz kontaktidagi bizning rasmiy turkumda qoldira olasiz. Hozir birinchi teatrni qaraylik. Ey bibi, tuttali. Narsa deysi? Qarale. Qorimiş. Mine narsa? Bilmeyim nindi narsadir. Tuş, şular bitirganni kut. Kutemiş. Ne narsa? Bilmeyim. Tıglab bitirganni kut. Ye kutem. Tıglasak şu. Biz hazır teatrga ketamiz. Qoya? Teatrga. Narsa teatrga? Bosh teatrga. Nindi bosh? Otang bosh. Men senga teatrga demmi? Men senga teatrga dem, teatrga. Ye, anladım. Narsa degan so'z o? Ol senga kerak tugul. Qo'ynatay, qo'ysa, bizni surasa, biz xudolarga ketdilar debay. Suramasa? Chiqtirasan. Yari ketdim. To'xtali. Sen o'g'il narsa aytib olmassan hali. Aytdim, ayta olmasqa. Ye, aytib qara, shu aytirsak. Vali sizlar teatrga tugul, xudolarga ketdilar deb aytirmin. İşte eshak shu barin. Men senga teatrga demim, xudolarga ketdilar debay. Yori, aytirman. Ayfa. Au. Bulasizmi endi? Hozir bulam. Tezroq bula-ku. Agar qo'ylatoy qaytib kirsa, ish xarob. Bu birda teatrga jiberbes. Bizene ish oshkorlagan shekilli. Bitin bu yapma taşa. Ay, kilişe endi o'zini. Men mana qo'sha kiyib bitar ekan deb kutib turib, bulasizmi endi? Teatrga suga qolamiz. Hozir bo'lam. Teatrda kishi ko'p bo'larmikan? Bugun Misrbatsha teatri birinchi kuni bada butun xalq bo'lar. Allah seni bilmayman. Men qo'rqam. Oşa baslar. Tilasang ishla, ammo men boram. Sog' bo'l. To'xta, men de boram. Olaysa bor, keyin. Men de kulmakda keyin. Qo'shsa shu kiyindi. Qizimni kesam yoriymi? Yoriyki. Menga kelishmaydi. Boshqasan ki? Olaysa bu kulmakni keyin. Bugun teatr bo'lat, tra-ta-ta. Bugun teatr bo'lat, tra-ta-ta. Shodlikdan ko'nglim to'la, tra-ta-ta. Shodlikdan ko'nglim to'la, tra-ta-ta. Qo'ynota qaytib kirgach, uy. Bizni ketganni ko'rgach, uy. Ashulansada qo'rqmayim, tra-ta-ta. Baribir so'zin tutmayim, tra-ta-ta. Neredesin sen? Ay yapağım, bulduk mu ellesin? Gittik bulbulum. Bibi. Süresi mi? Bilem. Kalkitler işinler. Onlar seni sırasa nişik dep aytırga aytmadilar. Nişik dep aytdilar? Oğa bizi sırasa kudalarga ketdiler dep aytdilar. Başka kişi sırasa? Başka kişi kim sırayında ona? Ne men sırasın? Sen başka kişi mi? Qo'ya ketdilar. Aytdim. Teatrga mı? Bu juda bilar ekan. Sen uni qo'yib berasizmi? Bor, ket, ishingni ishla. Habib Rahman boring endi. Yo'q, bormayman. Boring endi Habib Rahman. Eng avval men u teatr deganlarning qayda ekanligini bilmayman. Bu bo'ldi bir. Ondan qo'ya eshik borasini bilmayman. Yiqish.
Ondan baragaç koya ultrasyonu bilmeyim. Şunun bilen bulandı. Şol kadar zor gövden bilen kişiden uyat. Eyde barabız. Ya indi Habib Rahman barık indi etkaydan korkarga. Sen bit bilekay tugul işindi. Uruşsa meni uruşur, sen uruşmaz. Bilmeyiminde nişik bulur eken benim uzunumda bir kuresim kile ol tiyatr degenemin. Soňa bu gaş tagyn ne kerek? Men hazır kinip şagam. Nişlerge ekeninde. Şulay yok. Barıga turu kilermekenni. Hatyny etiniň naşar gaýatyn bilmeýi ol. Bir günü de kulapna şundan kadar etip bardy. İçmasam qaytyp da jetmeý. Barırbız da barıbyn, lekin akşa jetermiken soň? On beş diyen. 15 diyende 15 diyen bola 25 diyen. 30 diyen. Jite eken de jitibin. Lekin barasa kilip durmuş o. Äti de qaytyp jitmey işmesem. Äti qaytkança şoşa istel artına qaşıp duram. Qaytyp jitkäş teatrga jibermez. Luqman tigi ucun buzawa kinip çykmagan eken. Onda nişe oturasın? Mene teatrga barıp akşam jitemeken dep sanap turaydym, birsi çıkıp gitti. Şuna alıga dep kirgen edim. Şulga birden birle üstüne kiyinmişe okşa sana oturdun mu? Eyde gitti. Hazır başlama geçmetini üstüme böyle ikiyem de gideriz. Bibim. Etkey bizni koya dip sırasam kudalarlar dip aytdy. Nik anda jizniler gittiler bitinde? Sizler üçin de barasızmı ni? Biz teatrga barabız, emma sen şulay dip ayt. Yarar aytyrmyn. Boya jizni ayta bilmesin dip ýoňadan aytyrıp mataşa. Ayta bildingmi soň? Nik bilmeske bildim. Yeli, togyn aytyp garaly. Alla bilmez dip bildingmi? Menin dağını köpden Fatiha fida direndim. Teatrga gittiler dip aytam. Şi angraş bilgen oguz. Etkey bizni koyda dip sırasam kudalarda dip ayt. Yari. Şunda gittiler dip aytyrmyn. Koyda. Kudalarga barışında bu. Ah gınasım kaya. Bibi, dolayı ayaklı. Ay kodu sapna. Nefis. Abuzday koyda. O şimdi ziyanda. Hoş pişiri? Kodakta kumsun kanmaya. Sekini sakay ses olsun bay. Ne dime şalarga? Ey onga mezdu ses. Koya savundan sıvıya. Özleri jinni ışkışa da bilmeyler. Meni arışalar. Koyalı. Meni güne arışmasınlar hele. Alarını da arışsınlar. Ayda. Hadi koyda. Gitti. Koya gitti. Şunda gitti. Koyasında. Şunda indi tiyatroga. Tatlı. Kavma fanda gitti mi? Gitti. Vakıfı ben verkike gitti mi? Onlar da gittiler. Ah nasıl mı kaya? Bir giye kızını.
Татар шоу-бизнесы ул бит үзе бер тере организм, ул һәр вакыт хәрәкәттә. Менә хәзер без саубулашкан арада да эстрадабызның тормышында нидер күңелле, бәлки көтелмәгән вакыйгалар башланып киткән чагыдыр. Кем белә, барысында нәкъ бер атнадан күрсәтербез һәм тәфсилләп сөйләрбез. Әлегә мин Айсыл Юрон сезнең белән саубулашам.